Әссәламәгаләйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү, дуслар! Сезнең белән күрешүемә мин бик тә шатмын. Бүген телевизор карадыгызмы әле? Карамаган булсагыз, интернетка булса да кергәнсездер әле. Телевизор, радио, интернет, газета дигән нәрсәләр бөтенебезгә дә таныш, шулаймы? Без дөньяда ниләр булганын, бөтен яңалыкларны шуңардан беләбез. Алар аша кызыклы вакыйгалар, кешеләр, күренешләр белән танышабыз. Мин үзем, мәсәлән, журналлар укырга яратам. Ә сез яңалыкларны каян беләсез? Дуслар, ә без газеталардан укып, радиодан тыңлап, телевизордан карап, интернеттан күреп белә торган хәбәрләрне кемнәр әзерләгәнен беләсезме? Әлбәттә, журналистлар ул! Әйе, дуслар, бүген без журналист һөнәре белән танышырбыз. Әзерме сез? Алайса, башлыйбыз! Журналист хәбәрләр ясаучы кеше. Илдә, дөньяда берәр кызыклы хәл булса, шул вакыйга турында язып, яңалыкны газета укучыларга, телевизор караучыларга, радио тыңлаучыларга, интернетта утыручыларга җиткерә ул. Журналист һөнәрен хәтерләткән хезмәт борынгы Римда барлыкка килә. Ул вакытларда кеше күп йөри торган җирләргә шәһәрдә булган яңалыкларны язып, балчык такталарга элә торган булганнар. Менә шулар беренче журналист язмалары булган да инде. Журналист компьютер каршында язып кына утырмый. Язма әзерләү өчен аңа бик күп кеше белән аралашып сөйләшергә, төрле урыннарда булырга кирәк. Кайчак журналист бик куркыныч, хәтәр урыннарда да эшләргә мәҗбүр. Мәсәлән, сугыш кырыннан, янгын булган җирдән, су баскан я бөтенләй кыргый булган урыннардан язмалар әзерләгәндә журналист үз тормышын бик зур куркыныч астына куя. Журналист һөнәренең яхшы, кызыклы яклары да бик күп. Бу һөнәр ияләре башка кешеләргә керергә рөхсәт булмаган кайбер оешмаларга керергә хокуклы. Алар кайбер билгесез серләрне белә ала. Шулай ук журналистларның сәяхәт итү өчен дә мөмкинлекләре бик күп. Ә хәзер мин сезне бик күп еллар бу өлкәдә эшләгән журналист, бик матур һәм кызыклы балалар журналы чыгаручы мөхәррир белән таныштырасым килә. Әйдәгез, дусларым, минем белән! Бүген Хозур ТВ студиясендә кунакта журналист, Салават күпере журналының баш мөхәррире Зилә апагыз Хөснетдинова. Әссәламегаләйкүм. Вәгаләйкүм әссәлам. Кәефләрегез ничек? Аллага шөкер, әйбәт. Бик яхшы. Безнең инде беренче традицион сорау сезгә. Журналист булырга теләүче дусларыбызга нәрсәдән башларга, ниләр эшләргә кирәк? Иң элек э, кыю булырга. Ага. Үзеңә нәрсә кирәк икәнен аңларга кирәк. Ага. Мәсәлән, интервью жанрына килгәндә, һәрвакыт әзерләнеп барырга тәкъдим итәм. Безнең, мәсәлән, артист белән икән, бәлки аның э, театраль рольләрен карарга, барып театрга кызыксынырга. Ә инде язучы икән, берничә китабын укып барсаң, инде сорауларың мәгънәлерәк, тулырак, кызыклырак булыр дип уйлыйм. Һәм сораулар э, берничә төрле һәм алдан ук язылып куярга тиеш икәне аңлашыла. Шуңа күрә әзерлек эшенә бик зур игътибарны бирергә э, тәкъдим итәм. Һәрвакыт елмаерга, үз-үзеңә ышанырга, шулай бит? Э, һәм югалып калмаска бер вакытта да. Менә бу э, сыйфатлар алар журналистка беркайчан да югалмаска мөмкинлек бирәчәк. Бик яхшы. Ә инде менә үзегез сез бу эшкә ничек кереп киттегез, ничек эшли башладыгыз? Быел Салават күпере журналында эшләвемә 10 ел булды. 10 ел. Бик зур, э, минем өчен бик зур бәйрәм булды бу. Чөнки менә э, гомеремнең күпме өлешен мин балаларга э, багышлыйм, шулай бит. Көн саен минем эшем ул балалар әкиятләрен уку, шигырьләрен уку, рәсемнәрен карау. Эшем искиткеч рәхәт. Һәм шул ук вакытта бик җаваплы да, шулай бит. Без бит 6 мең, 8 мең, 10 мең була кайвакыт укучыларыбыз саны. Менә шуларның шуларның нәрсә укуына җаваплы кешеләр. Шулай бит. Аларның тәрбиясенә турыдан-туры тәэсиребез, йогынтыбыз бар. Шуңа күрә журналист эше, мөхәррир эше җаваплы булыр, булуын аңларга кирәк. Ә инде балалар өчен язган журналист икеләтә, өчләтә авыр дип уйлыйм. Үземнең бер серемне ачасым килә булачак. Әйдәгез әле. Журналистларга. Дуслар игътибар белән. Эшли башлаганда журналга бик авыр булды менә кече баш яшьтәге балалар өчен язу. Мәсәлән, миңа бирелә редакционный задание дип әйтик инде. 3 яшьлек бала өчен хикәя язу. Нинди генә матур, бай булмасын телең, мондый текстны балага аңлаешлы текстны язу искитмәле авыр икән. Шуңа күрә мин уйлап чыгардым бер шук малай. Ул шук малай бары тик минем башымда гына яши иде. Ага. Текст языр алдыннан мин аны яныма утыртып куя идем. Һәм минем максатым бу малай мине тыңлап бетерсен ахырга кадәр һәм бер кая да китмәсен. Әгәр дә җөмләм кызыклы икән, фикерем кызыклы икән, ул утыра, тыңлый мине авызыма карап. Әгәр дә кызык түгел икән, йөгереп чыгып китә иде һәм э, сикерә, шаян, шаян була башлый иде, гади бала кебек инде уйный башлый иде. Минем максатым аны кире яныма э, утырту, игътибарын җәлеп итү. Менә шулай тырыша-тырыша, малайны утырта-утырта урынына, урындыгына. Э, аңа күп төрле э, әйберләр турында сөйләргә тырыштым. Һәм хәзер дә ул миңа ярдәмгә килә, ул шук малай. Зилә, э, менә инде мин сезнең кулыгызда Салават күперенең журналларын күрәм. Һәм дә инде балалар да анда үз өлешләрен кертә, шулай бит? Әлбәттә, һичшиксез. Бу бит балалар журналы, шулай бит? Шуңа күрә балаларсыз бер дә булмый. 90 елда, 30 ел элек моннан нәшер ителә башлаган журналның Менә күрәсезме? Менә монда һәрвакыт теге һәрвакыт бер кайчан бетмәс сәхифәсе дип әйтәм инде мин аны. Ул балалар иҗаты сәхифәсе бар. Димәк, монда балалар үзләре үзләренең иҗат иткән шигырьләрен, мәкаләләрен безгә җибәрәләр. Без иң тәмлеләрен, иң-иң уңышларын, кызыкларын менә монда бастырып чыгарабыз. Күрәсезме? Шулай итеп, алар менә шундый э, Зур тиражлы журналда үзләренең эшләрен күреп бик сөенәләр һәм без ышанабыз, алга таба да аларның иҗат итәргә теләкләре арта бара дип, дәвам итә дип ышанасы килә. Шуңа күрә, хөрмәтле укучыларыбыз, әгәр дә сез шигырьләр, җырлар, матур әкият-хикәяләр иҗат итәсез икән, зинһар өчен безнең Салават күпере собака mail ру адресы буенча үзегезегезнең иҗат эшләрегезне юллагыз. Без аны укыйбыз, карыйбыз, игътибарсыз калдырмабыз. Менә, дуслар, бик яхшы. Менә бу яшь журналистларга беренче мәйдан. Ага, беренче адымнары инде, шулай дип әйтик. Нәкъ шулай, әйе. Әйе, әйе. Әле шуны әйтеп китәргә кирәк. Салават күпере ул бит э, татар, татар тарихында беренче буяулы балалар басмасы. Һәм тиздән март аенда 2020 елның аңа 30 яшь тулачак. Бу безнең өчен, гомумән, әйе, Татарстан балалары өчен, әти-әниләр өчен зур-зур бәйрәм. Чөнки мин беләм, инде Салават күперен өченче буын балалары укый, татар, татарлар укый. Һәрбер һөнәрнең бит инде яхшы ягы бар һәм дә инде тискәре ягы бар, шулай бит? Ә инде бу һөнәрнең дә бардыр ул, шулай бит, яхшы ягы һәм тискәре ягы. Әйтеп үтә алырсыз микән? Нинди авыр сорау. Әйе, әлбәттә, һәрбер әйбернең э, тискәре яклары була. Э, ләкин мин тапмаганмындыр әле үзем өчен. Шуңа күрә мин 10 ел буе бары тик яхшы яклары гына бар. 10 ел буе эшемне үзгәртмимдер. Э, менә соңгы арада информация күбәйде. Әйе. Һәм э, чын мәгънәсендә әйбәт текстлар шул информационный мусор дип әйтим инде мин аны. Шуның арасында югалып калырга мөмкин. Шуңа күрә син осталыгыңны һаман арттырырга, арттырырга һаман тиеш. Укырга тиеш. Укырга, өйрәнергә. Нәрсәләргә өйрәнергә. Замана таләпләре алар шундый э, кырыс дип әйтик, соцчелтәрләр шуның кадәр алга бара. Шуңа күрә һәрвакыт э, укырга, өйрәнергә, белергә, менә бу иң зур таләптер. Һәм бу бәлки тискәре ягыдыр да. Синең талантлы э, эшең менә шул э, зур, зур, зур э, агым агымда күренмәскә мөмкин. Шуңа күрә аеруча тырыш, зирәк булырга таләп итә бу профессия, бу һөнәр. Бик зур рәхмәт сезгә. Сезгә рәхмәт. Зилә, сезгә инде бик күп хатлар килә. Балалар үзләренең әсәрләрен сезгә юллыйлар. Сез инде менә аларның иҗатларын ничек итеп бәялисез? Баланың иҗаты нинди генә булмасын, туры сузыкмы ул, ләкин ул э, Пикассо сыман матур рәсемме ясаганмы ул, ул һәрвакыт мактауга лаек. Әти-әниләр, хөрмәтле укытучылар, иң беренче чиратта баланың нинди дә булса иҗат җимешен мактарга онытмагыз. Әйе. Ә, әйе, бу иң иң элек. Ә инде соңыннан теләкләрегезне, бәлки таләпләрне әйтергә мөмкин. Ә, Чагыштырмача анализ ясаганда, әйтә алам, хәзер э, күпкә әзрәк язалар балалар. Мәсәлән, элек без э, капчыклап машина белән почтадан алып кайта идек хатларны һәм махсус кеше бар иде, бары тик балаларның хатларын укып утыручы. Хәзер ул э, балаларның хатлар саны күпкә әзәйде. Һәм күбрәк электрон форматта. Мин хәтта үзем бүген дә электрон формат турында үзем беренче чиратта әйттем, әйме? Чөнки менә э, информацион замана шулдыр инде ул. Балаларның хатларының саны гына түгел, ә кызганычка каршы э, ул әсәрләрнең, иҗади эшләрнең сыйфаты да төште дип әйтергә мөмкин. Хаталар күбрәк. Шуңа күрә э, менә бит инде бар районнарда, мәктәпләрдә э, иҗади түгәрәкләр. Менә шуларның җитәкчеләренә э, күбрәк игътибар булсын иде. Чөнки менә шул түгәрәкләрдән зур-зур язучылар барлыкка килә. Менә бәлки менә шул түгәрәкләргә игътибар арттырырга кирәктер дигән фикерләр белән үзем дә йөрим соңгы арада. Чөнки әдәбиятны аны үстерергә кирәк, шулай бит? Әйе, әлбәттә. Һәм без моңа һәр яктан ярдәм итәргә телибез. Бик яхшы. Бик зур рәхмәт сезгә безгә кунакка килгәнегез өчен. Үзегезгә рәхмәт. Дусларым, ә инде мин сезгә исегезгә төшерәсем килә. Бүген бездә кунакта журналист, Салават күперенең баш мөхәррире Зилә апагыз Хөснетдинова булды. Ә инде мин сезгә э, Зилә апагыз җитәкчелегендәге менә шундый матур, ямьле, дини сәхифәсе булган Салават күпере журналына язылырга киңәш итәм. Салават күпере журналы һәрбер өйдә булырга тиеш. Пәйгамбәребез һәм аңа ияргән кешеләр ислам турында башка халыкларга да сөйләр өчен берничә айларга сузылган сәфәрләр кыла торган булган. Ә хәзер без хәбәрне мизгел эчендә җиткерә алабыз, чөнки безнең интернет дигән коралыбыз бар. Интернет журналистның эшен җиңеләйтә дә, кыенлаштыра да. Җиңеләйтә, чөнки журналист кеше интернеттан бик күп мәгълүматны ала, кешеләр белән дә интернет челтәре аша элемтәгә чыгырга мөмкин. Ләкин журналист булдыра алганча тизрәк эшләргә тиеш, чөнки аны укучы кешеләр дә яңа хәбәрне иң беренчеләрдән булып ишетергә тели. Журналист кешеләрнең фикере белән дә идарә итәргә сәләтле кеше әле. Шуңа әлеге һөнәр иясе бик намуслы булырга тиеш. Ялган сөйләүнең гөнаһыннан сакланырга кирәк. Менә шундый һөнәр әле ул, дусларым. Кызыклы һөнәр бит, шулаймы? Бик кызыклы. Әйдәгез, саубуллашыйк хәзер. Сезне күрүемә бик шат булып калам. Әссәламәгаләйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү.